түгәрәк стәлдә без Тукай образын һәм аның образларының һәм аның сюжетларының төрле сәнгатьләрдә ничек чагылышы һәм бу сәнгать ара яссылыкта аның Тукай образын һәм аның иҗатындагы сюжетлар, образлары ничек гәүдәләнешә дигән мәсьәләне куябыз. Бу мәсьәләдә әлбәттә төрле проблемалар бар. Чөнки 20-нче йөз сәнгате һәм инде әйтәбез 21-нче гасыр сәнгатендә төрле юнәлешләр, төрле эзләнүләр алып барыла. Менә бу эзләнүләр нәрсәдән гыйбарәт һәм гомумән киләчәктә без Тукайыбызны ничек сәнгать аша безнең киләчәк буыннарга җиткерә алабыз дигән мәсьәләләргә безнең әлегегә түгәрәк өстәлебез, дискуссиябыз багышланган. Ни өчен Тукай һәм сәнгать? Тукай шәхесе һәм иҗаты турында телчеләр дә, тарихчылар да, тәрҗемәчеләр дә, фольклорчылар да, педагоглар да, дин әһелләре дә җыелып сөйләшә алыр иде. Чөнки бик шагыйребезнең мөмкинлекләре бик зур. Шагыйрь буларак, әдип буларак, әлбәттә, әдәбият белгечләрне генә, әдәбиятчыларны генә кызыксындырмый. Аның образлары һәм сюжетлары төрле сәнгатьләрдә чагылыш таба. Рәсем сәнгатендә, музыка сәнгатендә, сын сәнгатендә һәм башкаларда. Менә бүгенге хәзерге вакытта инде без Тукайның мәдәниятта, сәнгатьтә чагылышын өйрәнгән фәнни гамәли конференцияга җыелдык. Бу дискуссион шундый бәхәсле, сораулы, җаваплы мәйдан булыр дип уйлыйбыз, эшлекле мәйдан булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде без алдагы көннәрдә шулай ук Тукайның төрле яктан ачырга омтылып, төрле яңа эшләр, яңа чаралар тәкъдим итәбез. Мәсәлән, Тылмашсыз экскурсия дигән проект, анда Габдулла Тукайның төрле телдә сөйләшүче, төрле милләт кешеләренең, төрле дөньябызның төрле почмакларында яшәүче кешеләребезгә дә кызык булуын исбатларга омтылабыз. Ул Тукай музеенда шул төрле милләт вәкилләре килеп үзләренең туган телләрендә Тукайны сөйләшәк, экскурсиялар уздырачак, аның ядкарлары белән үзләренең кардәшләрен таныштырачак. Чыннан да Тукай иҗаты ул төрле һөнәр, төрле галимнәр өчен кызыклы. Мәсәлән, тарихчылар да безгә килеп төрле экскурсиялар уздыралар. 20-нче гасыр башында Тукай иҗатыннан, Тукай шәхсеннән башка татар мәдәниятын күз алларга мөмкин түгел. Миңа бигрәк балачактан ук күңелдә калган Тукайның табигатьне сүрәтләүе, татар халкының тормышын дигәндәй, татар моңын җиткерә ул үзенең шигырьләрендә һәм табигатьнең шундый нечкәлекләр белән сүрәтләп бирүе аеруча миңа бик якын. Һәм менә шул ничек әйтим, менә шушы образлар сферасы мені нык илһамландырды да, мин кыллы квартет өчен 3 пьесадан цикл иҗат иткән идем. Шул анда бик күп табигать күренешләр инде сүрәтләнә. Минем иҗатымда инде бу әсәрләремдә, мәсәлән, турыдан-туры Тукайның йогынтысы бар дип әйтү бик үк дөрес булмас. Менә шул ук вакытта инде Тукай бер мәдәниятне тудырган, я дөресрәге формалаштырган дип әйтсәк, инде әлбәттә ул йогынты ясаган һәм минем әсәрләремдә инде күбрәк менә Тукай үз алдында, милләт алдында нинди сораулар куйган булса, менә мин дә якынчарак шундыйрак сораулар куям, шул сораулар мине борчый. Һәм инде менә Тукайда ул китмибез, милләтем, милләт кайгысы шигырьләрендә чагылаймы, аның бу сораулары, борчулары минем инде менә үз каллиграфик ләүһәләремдә чагыла, картиналарымда. Һәм һәрбер менә бу триптихта 3 картина инде. Һәрберсендә бер сорау һәм инде автор буларак менә караучыларга сорауларны бирәм. Беренчесе менә кем син? Ул инде гарәп имләсе белән
рун harfleri белән бергә тоташтырылып язылган. Икенчесе исәнме, шулай ук гарәп юнәсе һәм рун төрки harfleri. Һәм инде өченчесе тулысынча рун harfleri белән язылган һәм син әзерме дип язылган анда. Техник ягына килгәндә инде монда киндер өстендә акрил һәм маркерлар, бөтенсе заманча материаллар.